Астан бәрәңге чыгара Сын башладык. төшермә. Ну, вообще, әйбәт торган бәрәңгеләр. Назым Субханалла, машалла. О, Бүген яңа бәрәңге ашыйбыз алайса, без чөгендер. Башта әйбәт кишерне күрсәтеп алам. Ой, вак. Сименәгә ал. Әйдә. Мисалда безнең кишер булырга тиеш тоже, әйме? Безнең Наверное. быел вообще кишер күп булды. Каткан ба матурым. Әйдә, аша торган әйбер бирәм. Безнең аша ком белән саклыйбыз. Саклап карадык. Дымланган. Череп беткән. Эй, как? Вау, Кишер пластилин. Неудачно. Как раз ком кирәк дигәннәр бит төзүчеләр. Әйе. Әйбәт булды. Әйдә. Син бар. Тегесе безнең каплаулы. Бусы менә эре. Ком эчендә тоже шундый ук, просто Вау, шәп. бусының э, һава кереп торган инде моңа Әйе. получается. Тегеңә һава. Ну, баш кереп торган. башлары ширә башлаган кайберләренең. Шуңа күрә алырга кирәк боларны. Самое время кушать. Все, кишер согы эчәбез бүген.